Bizim bütün dünya Başkurtlar Kurultayında хәзерге көндә кеше зур түгел аппаратта алты гына кеше эшләй, башкалар бөтәһле җәмәгать оешмасында волонтер дигәндә үзләре тырышып эшләйләр. 36 кеше исполком әгъзалары, 5 кеше һәм уның җитәкчесе Эльвира Ринатуллина президиум әгъзалары. Президиум әгъзаларының күбенеһен беләһегездер. Хөрмәтле Утяшев, мәсәлән, безнең президиум әгъзасы булып тора. Һәрберебезгә үзебезгә юнәлеш алдык. Мин белүегезчә врач буларак, табиб буларак 40 ел буена һаулык һаклау өлкәсендә эшләгәнгә күрә, күбрәк әлбәттә социаль проблемалар, социаль юнәлештәрдә алып барам. Гомумән быелгы ел безнең республикала безнең главаның указы белән башкорт теле елы дип игълан ителгәнгә күрә, әлбәттә төп безнең максат сынакта башкорт теленә халыкты кире кайтару, һәрбер кеше үзенең туган телен белер өчен көчен һарга кирәк. Моны бу слайдта күрәһегез, безнең һәрбер ай ниндәй максаттар куеп, ниндәй юнәлештә эшләнергә тиеш, ягъни башкорт телен беләйек, күтәрәйек дип әйтеп йөрүдән генә файда юк. Моны һәрбер ай бүленеп сыккан гыйнвар айында мәсәлән башкорт теле, дәүләт теле, февраль айы башкорт теле, заманса тел, март айы башкорт теле, гаилә теле, апрель айы башкорт теле, әсә теле, ягъни тематический юнәлештәрдә төрле саралар үткәреп, ошо елды төрле саралар белән яньләндереп, сынаптагы игътибарны ныграк бирергә кирәк. Бұл туралы ентекләп әйтергә регламент буенча ул хәзер вакыт та юк. Менә ошо презентацияларны һезгә калдырып китәм һәм бу презентацияларны алып, үзегезгә план төзеп, ошо тематик рәвештә һәр айга үзегезнең планнарыгызга яраклаштырасыз. Минемчә, ул бик файдалы һәм уңайлы подход булыр иде дип уйлыйм. Ну, мәсәлән, хәзер февраль айы уже үтеп бетеп бара. Башкорт теле, заманса тел. Әле хәзер март айына һез уже башкорт теле, гаилә теле дигән тематик юнәлештә алып барырга тиешсез. Следующий, пожалуйста. Год башкирского языка. Ну, монда основная деятельность русса язылган презентация. Основная деятельность администрации муниципальных районов, городских округов, территориальных курултаев, по тому, по какому же направлению идти для того, чтобы на самом деле не просто осталось название года башкирского языка, а были проведены те мероприятия, которые способствовали бы популяризации башкирского языка. Оценка будет проводиться на основании разработанных критериев.